Яңалыклар чыгарылышы үз ишен башлап җибәрде. Студияда Лилия Гатина алга таба кайбер темалар турында кыскача. Татарстан Республикасы мәктәпләрендә куркынычсызлык чаралары көчәйтелгән. Укучыларның ата-аналары һәм укучылар үзләре үзгәрешләргә ничек карый? Яршолда медицина кадрларына ярдәм итү программасы гамәлгә ашырыла. Төбәкләрдән педиатрлар ни өчен чалга күчәләр һәм кадрлар кытлыгы ничек хәл ителә? Татарстан Республикасы мәктәпләрендә куркынычсызлык чаралары көчәйтелгән. Булары барысы да мәгариф учреждениеләрендә гадәттән тыш хәлне булдырмас өчен эшләнә. Шулда да үзгәрешләр булды. Нинди үзгәрешләр һәм укучыларның ата-аналары һәм укучылар үзләре аларга ничек карыйлар? Бу сорауларга җавапларны безнең төшерү төркеме 32нче мәктәп мисалында ачыклады. Бу сак пункты мәгариф учреждениесенә керү өчен икенче чик. Хәзер барлык металл рамкалар мәктәпкә керү урынында тора. Доброе утро. Опоздавшие ребята, фиксируем себя в журнале. Проходим через металлорамку и показываем рюкзаки. Мондай карау дәрескә соңга калган балаларга карата гына кулланыла. Укучылар шулай ук рюкзак эчендәге әйберләрен күрсәтәләр. Шул рәвешле мәгариф учреждениесендә баланың үзләре белән тыелган бер нәрсә дә булмавына ышаналар. Но я считаю, что это необходимость, потому что здесь речь идет о безопасности каждого из нас. И в связи с тем, что происходит сейчас в мире, просто необходимо, чтобы каждого проверяли, потому что может оказаться так, что внутри будут какие-то опасные предметы, которые могут нанести урон любому из нас. Классные руководители основной осмотр будут делать уже в своих кабинетах своих детей. За вот это время мы пока не обнаружили никаких запрещенных предметов. Дети могут приносить это электронные сигареты. Мы их изымаем, затем приглашаем уже родителей. Моннан тыш мәктәптә видео күзәтү системасы һәм камералар урнаштырылган. Монда камералар бар. Шул камераларны карап утырам, чтобы андай-мындай хәлләр булмасын дип. Моя работа – это встречать детей с утра. С 7 утра я их встречаю. Вначале через КПП они у нас проходят, а потом сюда заходят. Если все хорошо, дети проходят. Если что-то не то, рюкзаки показывают, конечно, никто не против, ничего. Пока ничего не находили, все было хорошо. 32нче мәктәптә ата-аналар җыелышы, сыйныф сәгатьләре, укучылар белән әңгәмәләр үткәрелде. Хезмәткәрләр хәзер кулланыла торган чараларны балаларның үз куркынычсызлыгы өчен кирәк дип аңлаттылар. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Фәнис Иксанов, Яңалыклар. Яршолда медицина кадрларында ярдәм итү программасы гамәлгә ашырыла. Азнакай районыннан яшь табиблар Абдуллиннар гаиләсе хезмәт торакларын арендалау шартнамәсе буенча уңайлы фатир алган. Хәзер алар 3нче балалар поликлиникасында эшлиләр, безнең шәһәрдә яшиләр. Төбәкләрдән педиатрлар ни өчен чалга күчәләр һәм кадрлар кытлыгы ничек хәл ителә? Бу сорауга җавапларны киләсе минутларда яңгыратырбыз. Стоит им только улыбнуться, они улыбаются в ответ. Как ты с ними, так и они с тобой. Нурислам Абдуллин балалар табибы һөнәрен сайлауына бердә үкенми. Медицинага ул әнисе һәм әбисе эзләре буенча бара. Яшь пациентлар иң номуслы һәм ихлас ди табиб. Карап чыкканнан соң ул аларны һәр кайсысына батырлык грамотасы бүләк итә. Самое главное, что я для себя выяснил, это наладить контакт с ребенком. Если налаживаешь контакт с ребенком, родители, видя то, как ты общаешься с их ребенком, начинают уважительно относиться к тебе самому. И уже в процессе работы каких-то там курьезных случаев не происходит. Нурислам Абдуллин үзе Азнакай районыннан булачак хатыны белән ул Чебоксарда укыганда таныша. Икесе дә табиб-педиатрлар. Яршолга күченү кинәт кенә булмаган. Гаилә эшләү өчен берничә шәһәрне һәм медицина учреждениесен караган. Встретившись уже в Чебоксарах с представителями третьей детской поликлиники Челнинской, нас очень сильно заинтересовали их условия, их поддержка, и мы решили прийти сюда. И нисколько не пожалели, потому что собирая слухи о том, как работают наши бывшие однокурсники в других больницах, наша больница и персонал, работающий в ней, самый адекватный. 2025 елда 3нче балалар поликлиникасы 10 яшь белгечне җәлеп итә алган. Шуларның 9-ы педиатрлар һәм 1 эпидемиолог. Баш табиб Альбина Шайхетдинова сүзләренә караганда, ул шәхсән югары уку йортларына йөри. Яршолда эшләү мөмкинлекләре һәм шартлары турында сөйли. Республикой Татарстан
Во главе райса республики предоставляется грант на приобретение жилья в размере 800 тысяч рублей, и мэрам нашего города дополнительно еще 500 тысяч рублей. И это, я думаю, что большая помощь, особенно в первичном вкладе для приобретения собственного жилья. Моннан тыш еш белгечләргә Абдуллиннар гаиләсе очрагындагы кебек аренда яки хезмәт торагы тәкъдим итәләр. Шәһәр башкарма комитеты аларга җиһазландырылган 2 бүлмәле фатир биргән. Декабрьдә аларның гаиләсе зурая, аларның кызы Амалия туа. Нас, в принципе, все устроило, все условия, которые предоставляла больница и также город Набережной Челны. Нас все удовлетворило, и мы просто даже без вариантов сразу же собирали сумки, зная, что мы приезжаем сюда. Было неожиданно получить такую большую просторную квартиру в таком районе, где проживает достаточно большое количество детишек. Очень приятно, что соседи такие отзывчивые тоже. 2022 елдан ярыш ялыга Россиянең башка төбәкләренә һәм Татарстан шәһәрләреннән күчеп килгән 63 табиб хезмәт торагы алды. Бүген 30 белгеч 25 фатирда яши һәм программа киңәюен дәвам итә. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Автоқолада қор десанты энтузиастлар бульварына төшті. Шолда мәктәп укучылары һәм студентлар коммуналь хезмәткәрләргә һәм юл төзүчеләргә явым төшемгә каршы көрәштә ярдәмгә чыгалар. Қор аз яумады, бик мулдан булды. Балалар мәгариф учреждениеләре янындагы территорияләрне, парк һәм скверларны чистарталар. Бүген укучыларның эш процессын безнең төшерү төркемендә күзәтте. Белем бирү учреждениеләре укучылары энтузиастлар бульвары тротуарларын кар һәм буздан чистарта. Аларның кәефләре шәп. Укучылар әйтүенчә, әгәр уртак хезмәт берләштерә икән, сау һавада эшләү сәламәтлекне дә ныгыта. Өстәвенә бөтен сыйныф белән эшләгәндә вакыт та тизрәк үтә. Настроение хорошее, когда именно выходим убираться. Но то, что нагребло много снега, это, конечно, не очень хорошо. Вот, но убираться нравится. Все вообще прекрасно, погода очень солнечная. Ну, нам все нравится, все прекрасно. Убираться не тяжело, так как снег не такой тяжелый. Убираться очень весело, потому что рядом друзья, одноклассники. Мәдәният һәм ял паркы предприятиесе хезмәткәрләре сүзләренә караганда, явым төшем шул кадәр күп булган ки, бер генә көн эшләргә туры килмәгән. Шулай итеп 13 һәм 25 мәктәп укучылары ярдәм белән кар чистарту эшләре тизрәк төгәлләнгән. Большое спасибо нашим ученикам. Если бы не они, совсем завал бы был. Целую неделю снег шел. Ну, целую неделю точно еще пришлось разбирать этот снег и долбить лед, который внизу. Они молодцы, помогли нам. Мәгариф учреждениеләре укучылары әйтүенчә, алар кар чистарту эшләренә паркларга һәм скверларга гына чыкмый. Әйтик, ял көннәрендә туганнары белән бергә кулларына көрәкләр алалар һәм коммуналчыларга ярдәм итәләр. Мы выходим обычно с семьей с 10 утра примерно. После завтрака мы начинаем плавно убираться, начиная с подъезда, доходя до дорожной части. Убираем тропинки, убираем снег накопившийся. Шолыда кар десанты ел сайын берничә ел дәвамында төшә. Үзәк район администрациясе башлыгы әйтүенчә, бу инде күркәм традицияга әверелгән. Карлы десант акциясы кысаларында безнең районыбызның мәктәп укучылары, студентлар, безнең коммуналь хезмәткәрләргә кар чистартырга, паркларга, скверларга чыгалар. Менә без бүген энтузиастлар бульварында 13 һәм 25 мәктәп укучыларын күрә алабыз, ничек алар безнең паркларны кардан чистартырга ярдәм итәләр. Үзәк район территориясендә барлыгы 30 мәктәп урнашкан. Балалар мәгариф учреждениеләре территорияләрен, шулай ук энтузиастлар бульвары, Кояшлы, Яшьләр бульварын, Гренада паркын, Габдулла Тукай һәм Дуслык скверларын кардан чистартырга булышалар. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Фәнис Иксанов, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Исән мин булыгыз. Тяжело было слышать, особенно... Алло. Бабушка, привет. Как я рад тебя слышать. Вот теперь все хорошо. Слуховые аппараты в «Слышу-вижу» со скидкой 12% до 15 февраля.